Эфирда парламент хәбәрләре, аның белән сезне минем коллегам Алия Галиуллина таныштыра. Узган ел нәтиҗәләре буенча Татарстан инвестицион климат булдыру буенча ил күләм рейтингта 2нче урынны саклап калды. Бу хакта парламент тыңлауларында вице-премьер, икътисад министры Мидхат Шәйхмәтов белдерде. Халык ышанычлылары киләсе һәм 2023-2024 еллардагы план чорына бюджет проекты турында фикер алышты. Депутатлар белән очрашуда премьер-министр Алексей Песошин катнашты. Бюджетны формалаштырганда икътисади шартлар уңай булды. Икътисад торгызыла, нефть чыгарудан тыш эшлекле активлык дәрәҗәсе пандемияга кадәрге дәрәҗәгә җитә. Озак вакытка бюджет системасын баланслаштыру мөһим. Төп финанс документының нигезенә киләсе 3 елга социаль-икътисади үсеш фаразы салынган. Тулаем продукт үсеше, сәнәгать җитештерүе индексы һәм реаль хезмәт хакы. Сүздә юк, дөнья күләм нефтька һәм доллар курсы бәяләрен исәпкә алу мөһим. Киләсе елда Казанга 295 миллиард сумга якын акча җыю планлаштырыла, бюджет дефициты 11 миллиард сумга якын. Много вопросов и задают с мест. Я могу даже назвать. Это касается воды, обеспечения водой. Резкое повышение строительных материалов, которые также некоторые контракты затормозили, поскольку денег нужно больше. Проблемы здесь есть, поскольку есть ограничения правительства Российской Федерации. Там 10-кратное повышение, там, и так далее, а здесь цены гораздо выше. И много других вопросов. Если сравнить с этим бюджетом, который мы приняли, да, в начале, он на 20 миллиардов рублей по доходам больше, по расходам на 24 миллиарда. Да? Это отразилось, как сказали уже, 10,9 это дефицит миллиарда. Значит, но вот такой бюджет. Финанс министры бюджетны формалаштыру принципларын җентекләп аңлатты. Парламентарийларның сорауларына җавап бирде. Алар республика президент программаларын салым преференцияларын дәвам итүгә, коронавирус пандемиясе сәбәпле шикләүләр кертүнең бизнестагы югалтулары компенсациялауга кагылышлы иде. Чыгыш ясаучылар киләсе 3 елга бюджет сәясәте өлкәсендә төп бурыч булып бюджет системасының озак вакытлы баланслылыгына һәм тотрыклылыгына ирешү кала дип белгиләп үтте. Дәүләт Советы президиумы утырышында киләсе сессияның датасын билгеләделәр, ә узган атнада парламент комитетлары үз закон проектларын әзерләде. Төп тема 3 еллык бюджет проекты. Повестку дня прошу голосовать. Кто за? Против? Воздержался? Принимается. Акча санаганны ярата. Өстәвенә гыйлем, фән, әдәбият, сәнгать белән бәйле җәмгыятьнең рухи кыйммәтләрен тәшкил иткән тармакта аеруча игътибарлы булырга кирәк. Кайсы гына юнәлешне алсаң да, барысы да әһәмиятле. Шуңа да чыгыш ясаучылар комитет карамагындагы юнәлешләрне финанслау мәсьәләләренә аерым тукталды. Социаль-мәдәни өлкә бюджет чыгымнарының иң зур бүлеге. 2022 елда әлеге матдә буенча бюджет чыгымнарының күләме 109,8 миллиард сумга җитә. Утырыш эшенә эпидемиологик хәлнең начараюы сәбәпле видео элемтә аша кушылучылар да булды. Нәкъ шул чикләүләр нәтиҗәсендәге вазгыять театр һәм башка мәдәни оешмаларның хәлен аеруча мөшкилләтте. Депутат Александр Славутский коронавирус пандемиясе аркасында кертелгән чикләүләр аркасында театрларга нинди дә булса ярдәм планлаштыру турында кызыксынды. Ачык кына җавап бирелмәгәч, утырышны алып баручы Мәгариф, мәдәният, фән һәм милли мәсьәләләр комитеты рәисе Айрат Зарипов профильле министрлыкка ситуацияны анализларга һәм кирәк булганда әлеге мәсьәләләрне бюджет үтәлешендә исәпкә алырга тәкъдим итте. 2022 елда мәдәният һәм кинематографияны финанслауга консолидацияланган бюджет буенча 17,3 миллиард сум республика бюджетында 10,1 миллиард сум каралган. Депутат Рамил Тухватуллин билгеләп үткәнчә, кинематографиягә бүлеп бирелә торган акчалар күләме җитәрлек түгел, бигрәк тә Татарстан киносын булдыруны финанслау кысаларында. Депутат мәдәният министрлыгына бу мәсьәләдә күрше республика тәҗрибәсен өйрәнергә тәкъдим итте. Моннан тыш көн тәртибендә Мәгариф турында республика законына үзгәрешләр кертү турындагы закон проекты да каралды. Яңа закон проекты типик таләпләрне раслау буенча вәкаләтләрне Мәгариф һәм фән министрлыгына тапшыру яклы.
Анда без карыйбыз инде спортивный форманы да, парадный форманы дип әйтик инде, һәр көнне кия торган форманы да, менә шуларга таләпләр. Һәм ләкин менә калганнары инде мәктәптә үзе администрация белән, ата-аналар белән бергәләп локальный актлар каралачак. Үзәкнеке үзәктә дигәндәй, масса күләм мәгълүмат чаралары бүлеге буенча киләсе елда республика бюджетында 1,7 миллиард сум күләмендә акча каралган. Чагыштыру өчен 3 ел элек ул 1,4 миллиард тәшкил итә иде. Закон проекты беренче укылышта карау өчен әзерләнгән, ягъни алар барысы да тулаем кабул ителер дип көтелми. Шулай да Мәгариф, мәдәният, фән һәм милли мәсьәләләр комитеты 2022, 23 һәм 24 елларның планлы чорына республика бюджеты турында закон проекты хуплады. Бүгенгә парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде.